Казанда киләчәк ориентирлары дип аталган халыкара туристик форум узды. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган экспертлар туризмны үстерү юнәлешләре турында фикер алышты. Уңайлы җылы өс, спорт аяк киемнәре, уңышлы сәяхәт өчен нигез. Шуңа күрә киләчәк ориентирлары туристик конференциясенең в кроссовках форумы дип аталуы да очраклы гына түгел. Биредә барысы да үз эшләренең осталары. Димәк, сәяхәтчеләрнең нәрсә теләвен яхшы беләләр. Путешественники хотят персонализированного подхода. Сәяхәтчеләр үзләренең танып белү ихтыяҗларына махсус якын килүне, икенче төрле әйткәндә, үзләре булдыра алмаган продуктны сатып алырга тели. Тотрыклы эшке туризм Россиянең киләчәге, үсеш өчен бер юлы берничә юнәлеш, экологик якын килү, трендлар һәм туризмны цифрлаштыру, гастротуризм, милли үзенчәлекләр һәм туристик бизнес буенча фикер алыштылар. Төбәк туризмына аерым игътибар бирелә. Татарстандагы туристик җәмәгатьчелегенең яңа энергия, яңа көч алуын, күбрәк мәгълүмат туплануын һәм үзебез өчен яңа идеяләр, яңа проектлар булдыру өчен илһам чыганаклары табуын телибез. Россия буйлап сәяхәтне туроператорларда гына түгел, махсус мәгълүмат үзәкләрендә дә сайларга мөмкин. Мәскәү һәм Казанның истәлекле урыннары, кызыклы вакыйгалар турында мәгълүмат ала, ә мәгълүмат үзәге консультантны шәхси сәяхәт маршрутын төзергә ярдәм итә. Мобиль туристик пункт 19 декабрьгә кадәр Казанның Петербург урамында урнаша. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары.